Xayrli kеш исәмсез хөрмәтле TMTV каналын караучы якын дусларым, шоубызның чираттагы чыгарылышы әлеге минутларда башланып китә. Һәм бүгенге тапшыруыбыз 14нче тапкыр уздырылган Халыкара Татар җыры 2013 фестиваленә багышланачак. Нәкъ менә әлеге грандиоз тамашаның сәхнә арты тормышы, грим бүлмәләрендә булган вакыйгалар, кемнең ничек әзерләнгәне, кемнең ничек репетиция ясаганы һәм булмаганда әлеге Татар җыры фестиваленең тулы атмосферасы белән бүген ярты сәгать дәвамында сезне таныштырырбыз. Без башладык. Татар җыры әле башланмаган, хөрмәтле сәмнә минем артымда пирамида күңеләч үзәгенең зур сәхнәсе, зур залы. Әлегә халык әкренләп киреп үзенең лаеклы урыннарын ала тора. Буш урыннар юк диярлек, бәлки юктыр, мин тәгә төгәл генә белмим. Һәм инде әлеге залның никадәр дәрәҗәдә тулганын яки тулмаганын без бар тик татар җыры башлангач кына белә алабыз әлегә. Нәкъ менә әлеге матур залдан без читкәрәк киттек. Без кирәк артистлар янына, алардан әңгәмәләр алыйк һәм татар җырына әзерлек ничек бар икән, шуны тикшереп карыйк. Киттек. Местные пришли, маленько перестроили, перезагружали, точнее, когда давали нас. Сзади стоит? Ты стоишь посередине. Вообще в диагонали. А ты маленький, да? Давайте, друзья, встаньте после поддержки. Хорошо, молодец, вот так сложил. Ага. Вот сегодня хорошо включил, кстати. Чтобы вот эта первая нотка была слышна, ладно, пожалуйста. Вот не спешите закрывать ведущий. Еще ниже. Вот так. Хөрмәтле дуслар, мин әлеге минутларда нәкъ менә тавыш операторы рубкасына дип әйтим, яны мин шунда килеп җиттем. Монда нинди җырлар китәчәк, нинди сәхнә бизәлеше, кайда нәрсә уйнатылачак, бөтенесен дә контроль иттеләр. Бу егетләрнең һәм кызларның шушында аппарат артында утыручы барлык кешенең хезмәте шуның кадәр дәрәҗәдә авыр. Әгәр дә алар булмаса, бу сәхнәдә чыгыш ясаучы җырчыларның бер җыры да яңгырамасы, бер музыкасы да яңгырамасы, ишетелмәсе, сәхнә бизәлешендәге экраннардагы бер нинди кадрлар да чыкмас иде. Һәм нәкъ менә әлеге мизгелләрдә шушы Татар җыры фестивалендә җырчыларын чыгаралыннан һәм җырчылар җырлаган вакытта аларның җырларын куеп, аларны микрофоннарын килеп торучы егет Адель Хәмзин белән аралашасы килә. Адель, рәхим ит минем яныма. Адель, син менә шушы Татар җыры фестивалендә инде безнең җырчыларыбызның аранжировкаларын, музыкаларын куеп торасың, әйбәтле музыкаль бизәлеш өстендә эш алып барасың. Ничегрәк менә башка гадәти татарча солянка концертларыннан аермалы буларак татар җырында тавыш операторы булып эшләве аерыламы? Аерыла. Күбрәк ответственность татарчасын оныттым. Мин дә хәтерләмим. Ответственность күбрәк инде монда җаваплылык монда синхрон видео белән обязательно булырга тиеш инде. Тагын нәрсә практически шулдыр инде. Микрофоннар киләгәндә һәрбер кешегә индивидуаль караш кирәк бит инде. Юк, бөтен концертта безнең индивидуаль караш монда бик нитмибез инде. Димәк, һәрбер концертта җырчыга микрофон ничек килгәнсең, монда да нәкъ шулай килеш. Шулай, примерно шулай. Менә син үзең музыкант, аранжировщик һәм композитор. Быелгы татар җырында син иҗат иткән берәр җыр яки берәр аранжировка бармы? Ландыш,
Ландыш танкым. Ландыш бугай? Бірден-бір Ландыш Нигматжанова Адель Хамзинның хезмәтен күрсәтәчәк, хөрмәтле дуслар. Бик зур рәхмәт сиңа. Юк, бар булырга тиешеде оныттым гына. Кем тагын? Тагын кемдер бар? Оныттым. Тагын кемдер бар? Һәм аның кемдер икәнлеген без концерт вакытында белербез. Бик зур рәхмәт, зурдан-зур уңышлар телибез сиңа. Эшеңдә җиңеллек һәм Алла ярдәм бирсен дип теләйсез калам. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Пока. Киттек ялга таба, чираттагы артистлар белән һәм чираттагы шушы концертны әзерләүдә зур көч көткән кешеләр белән аралашуыбызны дәвам итәбез. Хөрмәтле дуслар, Татар җыры концертының Татар җыры премиясенең шушы гала концертындагы бөтен видео визуализация белән шөгыльләнүче һәм аны сәхнәгә күрсәтүче кеше Дамир Барышев юнәлешендә аның менә бер ягында бер микрофон, бер ягында бер микрофон. Ул кызганча каршы татарча сөйләшә алмый, ләкин аңлый. Шуңа күрә русча биреп сорыйм. Дамир, с какими сложностями встречаетесь при организации видео трансляций, при оформлении зала, видеоэкранов? Каждый раз это все бывает новое, каждый раз приходится что-то новое придумывать, каждый раз приходится что-то новенькое изобретать. Вот. И это, наверное, не трудность, это на самом деле даже интересно и стимул к тому, чтобы сделать что-то хорошо, сделать что-то лучше, каждый раз стремиться к совершенству. Это, наверное, не трудность. А за какой период вы начинаете изготовление, оформление всей визуализации? Чаще всего где-то обычно, за 2 месяца, за 3 месяца. По-разному бывает. И работаете днями и ночами? И днями, и ночами, и можем посреди ночи и проснуться, и встать, и работать, потому что работа творческая, интересная. Бывает так, что и ребята, которые рисуют, и они один это все делают, то есть вообще спят на работе, даже не спят, правильнее сказать будет так. Каждый раз что-то переделается, что-то делается для того, чтобы улучшить. А вот сколько человек сегодня задействовано на камерах и на других оборудованиях? Всего 6 камер у нас, плюс режиссер и плюс еще техническая группа, звуковики, поддержка. Где-то, наверное, порядка 10-12 человек у нас. Я так сразу и не скажу. Большое вам спасибо. Не будем вас отвлекать. Желаем вам удачи и нелегкой работы, но интересной. Спасибо. Вот видишь, у тебя правый край слегка задом. Бик зур рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Әлегә минутларда мин уйламыйча хәзер безгә керергә кирәк сәхнә артына һәм берәм-берәм артистларны тотарга кирәк. Нишләр алар? Нәрсә белән кызыксыналар? Нәрсәгә әзерләнәләр? Менә шуның турында киттек. Менә шушы урында хөрмәтле дуслар, Алтын Барс премиясын алып, кулга Алтын Барсын тотып, артистларыбыз берәм-берәм шушы стенд янына киләчәкләр. Шушында алардан әңгәмәләр алачаклар кыскача гына, аларны фотога төшерәчәкләр. Матур гына сыйфатлы фотосессия уздырачаклар шушында. Һәм нәкъ менә әлеге фон белән, әлеге баннер артында, яки баннер алдында артистларның фотографияларын интернет челтәләрендә күрсәгез, бер таптырмагыз, бу татар җырында булган вакыйга. Димәк, әлеге артист татар җырында катнашкан дигән сүз. Дәвам итәбез алга таба. Менә шушы кичкенә генә бүлмәдә безнең әлеге концертыбызның онлайн трансляциясын уздыралар. Монда шулай кайран гына саллы гына бер төркем эшли. Әлеге төркем концертта төшергән һәрбер кадрның телевизион тамашачы каршына яхшы, сыйфатлы дәрәҗәдә барып ирешү өчен бөтен көчләрен түгәләр. Монда шундук төшерәләр, шундук кискәлиләр дә, ялгыйлар да, билгеле бер өзекләр җыеп аталар. Һәм инде бөтен белән шушында килгән компьютерлар, бөтен шунда килгән агрегатлар, гаджетлар дип әйтергә бит. Сезгә, хөрмәтле тамашачыларга, Татар җыры фестиваленең сыйфатлы һәм яхшы дәрәҗәдә күрсәтелүен тәэмин итәләр. Әлеге төркемгә шулай зур рәхмәтләребезне ирештерик. Алар булмаса, бәлкем Team TV каналын караучы якын дусларыбыз Татар җырының турыдан-туры трансляциясын күрә алмаганда булырлар. Китә алга таба. Иң дулкынландыргыч урын. Менә бу якта я вас уйдым. Бу якта иң дулкынландыргыч урын. Монда режиссерлар хәзер кычкырышалар, акырышалар, көйләр бит. Бу сәхнә арты. Нәкъ менә шушыннан берәм-берәм артистлар сәхнәгә чыгачаклар. Һәм инде үзләренең җырларын башкарып, үзләренең җырларын яңгыратып,
аларга тапшырачаклар алтын барс премияларын һәм алтын барс сыннарын һәм нәкъ менә шушында без аларны берәм-берәм эләктереп торырга тырышырбыз. Чыгып җырлагач, алардан кыскача гына интервьюлар да алырбыз. Менә достар, безнең спонсорларыбыздан булган матур-матур билетлар һәм нәкъ менә түрдә алдарак алтын барс сыннары менә аларны хәзер матур-матур итеп әлеге барс сыннары кырында басып торучы кызларның кулларына тапшыралар. Менә шушы кызлар әлеге алтын барыстарны сәхнәгә алып чыгачак. Нинди матурлык. Мин кызлар турында сөйләм, әлеге минутларда алтын барс турында сөйләм, хөрмәтле дуслар. Карагыз аны, нинди гүзәллек. Быелгы алтын барс узган елгысына караганда күпкә авыррак. Әйдәгез, барыйк, әкренләп. Менә мондарак кил мондарак. Менә алар. Миңа тагын бер барс бирегез, кулыма тотып карыйм әле та. Карагыз аны. Авыр, 1 килограммдан күпкә авыррак. Карагыз инде матурлыгы. Менә кемнең шушы барысны үзенеке итәсе килми, кемнең шушы барысны хотя бы тотып карыйсы гына булса да килми, Кайчан минеке булырсың икән? Алтын барсигым. Исене иң яхшы урынга куярым. Хөрмәтле авторлар, хөрмәтле шагыйрьләр, хөрмәтле композиторлар. Язып бирегез әле миңа бер хит булырлык җыр. Әлеге җырны башкарыр инде мин дә алтын барсын алырым. Әлегә бу артык хыялда гына кала. Шанкар алтын барсын кире үзенең урынына куям. Каплыйм, һәм ул үзенең хуҗасын әлеге мизгелдә шушы үзенең урынында көтеп торсын. Без киттек алга таба. Хөрмәтле дуслар, татар җыры 14нче халыкара премияны тапшыру тантанасының алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Айваз Садыров. Сез икегез бергә чыгасызмы? Юк, без Улыбыз да бар әле. Искәндәр киләле монда? Бу Искәндәр Хайруллин, ләкин без беләсезме тәртиптә басабыз. Менә булай. Безнең уртак Менә җимешебез. Мин нәрсә узда басып торачакмын. Безгә бисмиллаһир-рахманир-рахим, аузбиллаһи-минәш-шәйтанир раҗим безгә уңышлар телә. Без китәбез, чөнки 2 минуттан башлана, барысы да башлана. Урысча әйтелгән фразаны татарчага тәрҗемә иттереп, каурый да түгел, мамык та түгел. Шайтанга. Аларга уңышлар телибез. Әкренләп алар үзләренең чыгышларын әзерләр. Татарчаны хәтиздән башланып китә, хөрмәтле дуслар. Без гримерканың теге ягына дөресрәге сәхнәнең кулисларының алгы ягына таба барырга тырышыйк. Бәлкем кемнәрне күрербез, кемнәрдер ишетербез һәм кемнәр беләндер аралашырбыз. Хөрмәтле дуслар, татар җыры башланып китте. Әлеге минутларда сәхнәгә күздә игътибар итегез. Матур бизәлеш астында безнең алып баручыларыбыз сүзләренең иң сыйфатлы күлмәкләрен, костюмнарын киеп, сәхнәбез турында басып торалар. Татар җырының алып баручылары Гөлназ Сафарова, Айваз Садыров һәм Искәндәр Хайруллин һәм алар артында алтын барс сыннарын тотып торучы гүзәл, шибәр затлар, туташлар һәм бик тә матур бизәлешле сәхнә, хөрмәтле дуслар. Тамаша залына игътибар итик. Кил монда кил. Кара, күрсәт. Буш урыннар юк. Бөтен җирдә тамашачы. Кызыксынып бөтенесенең күзләре сәхнәгә төбәлгән. Әлеге мизгелләрдә номинацияләрне игълан итәләр. Ниндирәк номинацияләр бара? Һәм нәкъ менә һәр номинация өчен безнең билгеле бер җырчыларыбыз алтын барс сыннарын алачаклар һәм аларны үзләренең урышаймышы копилкаларына тагын теркәп куячаклар. Кемдәдер ул 14, кемдәдер ул 15, кемдәдер ул тагы да күбрәк булырга мөмкин. Ансын инде бер вакыт күрсәтер. Һәм әлеге алтын барса безнең җырчыларыбызда тагы да күбрәк булсын. Тагы да матуррак җырлар, тагы да дәртлерәк композицияләр иҗат итсеннәр иде безнең авторларыбыз диясе генә кала. Киттек алга таба. Жылларыңда, моңнарында былбыллар сайратасың. Сер түгелде инде хәзер кемнесең яратасың. Галига барам әле дип гомер буе җырлыйсың. Менә шул сүзләрең белән тынычлыкны урлыйсың. Бер вакытта бер яшьлектә диеп белән җырлый әле. Җырламый түзеп
мәхәббәтле, нәқ безнең кебекләре. Мәхәббәт сөюләр утта суларга сала. Күңелләр һич картаймый, күңелгә бит үсигез. Яшьлектәге мәхәббәтләр бәхет белән бер тигез. Сәхнәләргә чыгып басаң, йөрәкне җиркетәсең. Ышкын салып күңелләргә безне дә серкетәсең. Синең майда йөзләреңә саклана яшь егетләр. Җирдә күбрәк булсын иде менә синең кебекләр. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диепләр җырлыйга әле. Җырламый түзе буламы күңелнең шундый бәле. Суларда балык йөзәдер, ялтырый тәңкәләре. Күрер күзгә мәхәббәтле, нәқ безнең кебекләре. Күрер күзгә мәхәббәтле, нәқ безнең кебекләре. Киттек! Оба! Еш алгышлар дуслар! Менә кернәп, хөрмәтле дуслар. Безнең гардероб бушый. Тамашачы үзенең лаек урыннарын алып бетергән. Ләкин шулай да хәзер менә килгән бер-ике кунагыбыз белән очрашып, алардан бәлки әңгәмә алырбыз. Әйбет, аларның фикерләрен сорарбыз, аска төшеп. Менә как раз. Исәнмесез? Мөмкинме сезне гафу итегез? Сау булыгыз. Интервью алмакчы сездән. Хөрмәтле дуслар, менә концертка килүче бер тамашачыбыз. Исәнмесез? Исемегез? Данис. Данис, татар җырына килдегез. Ничә ел рәттән киләсез? Ялгышмасам, 7-нче ел рәттән киләм бугай инде. Менә быелгы татар җырын нәрсә өмет итәсез? Быелгы татар җырыннан яңа образлар, яңа дулкын өмет итәм. Әле менә радиодан, телевидениедән концертларны, чыгышларны, клипларны карап, күзәтеп, үзегезнең күңелегезгә хуш килгән, ошаган яшь, әле генә быел гына сәхнәгә кергән җырчыларыгыз бармы? Менә бүген булырмы, юкмы, сер итеп кенә әйтәм, бер җырчы бар. Шул сер булып калсын. Менә хәзер безгә бу алдагы тамаша күрсәтер. Бик зур рәхмәт фикерегез өчен. Яхшы, сыйфатлы, уңышлы концерт телибез сезгә. Сау булырсыз безгә. Менә шундый фикерләр җәмәгать, яңалык көтәләр, яңалык өмет итәләр, дәрт өмет итәләр, яхшы сыйфатлы җырлар, сыйфатлы клиплар, һәм әлбәттә гади сыйфатлы тавышлы җырчылар. Шушындый татар җыры генә күпкә ошый. Менә чираттагы бер концертыбызга килүче тамашачыбыз, исемегез? Нәсимә. Нәсимә апа, менә сез татар җырына нинди өметләр баглап киләсез? Мин шуны көтеп килдем инде. Мәсәлән, ел буе тыңлаган җырлар халык күңеленә кирип калып, халык җырына әйләнердәй җырлар күп булып тора бит безнең. Бигрәк тә Хәния Фәрхи җырлауындагы җырлар гел халыкныкы булып китәләр. Үзем дә үз эшчән сәнгатьтә катнашадырым. Аның җырларын шулай яратам. Димәк, сез үзегез дә җыр моңга гашык, үзегез дә җырлыйсыз. Һәм инде әлеге җыр моңны тагы да тулыландырыр өчен, үзегезнең җаныңызны тагы да арттырыр өчен нәкъ менә шушы тамашага килдегез. Нәкъ шулай, шуны менә җанымны ничек дип әйтим микән инде менә. Рухи дөньягызны байытып кайтырга. Байытып кайтырга килдем әйе. Һәм нәкъ менә әлеге байыту минем уйлавымча концерт ахырында уңышлы гына булыр дип ышанып калам. Сезгә яхшы күңелле тамаша итеп калабыз. Сау буласыз сезне белән. Сау булыгыз. Менә хөрмәтле дуслар, һәрбер кешенең үз фикере, һәрбер кешенең үзенең яраткан җырчысы һәм әлбәттә һәрбер кешенең үзенең өметләре әлеге татар җырына. Элеккечә ялкынланып Син мине яраткына Булырмын сөйекле кылып Күзеңә карап кына Мәхәббәтем шундый көчле Кабул итеп алар Серле гомер юлларында Минем белән кал әле серле гомер
Yollarında benim bilen qallalı Bulsan eğer ağar yılğa Min yorları boğarman Jilli davullu günlerde Gül ışıklap dururman Mehabetim şunday güçlü Kabul etip alalı Sırlı ömür yollarında Benim bilen qalalı Sırlı ömür yollarında Benim bilen qalalı Showbiz tapşırığının alıp barışlarının birisi İlnaz Garipov kile. İlnaz. Naq bilan shu jiri bilan bu yil Tatar jiri festivalida qatnashacak. İlnaz, xayrli kishlar. Sen bit ol. Ay, men bit ol. Aliga showbizning alib borishisi men bit ol. Lekin bir kanalsan men bu jirni senga bag'ishlab jirlayapman. Sen bit ol deb. Nechik kayflar? Xayrli kishlar bor azada, xayrli kishlar biri. Kayflar bilasizmi, bek eskitkish, lekin azroq sho'rlata. Dulqindan o'qiysiz? Ayy. Necha protsent? Bu nechikdir buni parashyut bilan sekirdik bit ali. Ayy. Xatirlang. Va shuning bilan chog'ishtirib o'zing aytib bersang tomoshachilarga. Alasi anglatib berilgan his tug'il, qo'rqita. Shu vaqtda tilakda bor. Maybe. Lekin sho'rlov hissi ko'pga zo'rroq, ko'pga kuchliroq. Jırlarning so'zlarini unutmading meni. Mana shuni qabatlab berdim. Anda tigi sahnaga chiqqach, endi ul avtomatik jirlanir, anda tigi esga tushirib jirlanmaydi ul. Podsoznание bilan jirlanir. Haliga endi o'zini tinchlantirir uchun bo'lsa-da, men ana ishdan jirlab yuring. Hozir necha ishra kerak? Bir najarga to'g'ri ketdi. Bunda mana kishi ko'p, ventilyatsiya kuchli. Shunga ko'ra burundan azroq tig'ildira, shunday bir og'irligi bor. Bir kengash aytam, jirning so'zlarini unutmas uchun Dulqinlangan vaqtda jirning so'zlarini butunlay qabatlarga yaramaydi. Chunki sahnaga chiqqach, ul kirisincha unutila. Shunga ko'ra hozir tinchgina jirning so'zlarini esga tushirmaycha, aybatlab bir shunday shay ol, limon ol, bir shokolad ol, xatirni yaxshirta turgan aybat bolli tirib shu shokolad bilan ligi shayni. İşte rahatlanib sahnaga kirib chiqib ketdi. Ikkini olam. Birsi menga bo'lar. Ayy, ketdik shay ishga. Rahmat. Ketdik shay ishga. Mehabetten yanıp yürümedim Suyu uşağında kıymedim Hayal güllerine şumalmadım Bəxt yılğalarını kişmedim Sayı bulğanımı elle yılğaları Tonğa tigen güngel kıymesin Unutulup üsmür şaptağıday Şın güngelde gilesi yesin Ildar Ahmetov injirlab chiqdi. Ildarni endi men bugun nechanchi tapqir ko'rganimni xatirlamayman-da. Ildar har shunday motor kostyumlaring, pinjaklaring, kulmatlaring kiygan, qo'lida oltin bars. Ildar, aytir so'zlaring, aytir fikring bormi? Men mana sahnada jirlaganda nechikgina qovushadim, ham endi mening tovushim yo'qoldi. Bugun ozgina suv deb ketgan edi. Shunga ko'ra mana tovushimda shulay o'tirgan. Nechik jirlab chiqarmaykan deb o'yladim. Men salom aytasim kelar hozirgi vaqtda bizning kollegalarimizga Oyrat Maratovga особенно salom aytasizlarim kelar. Nechik deb aytdim endi. Bo'lsa endi mana Tatar
Теге 7-нче санын ярата бит әле. Минем бу 7-нче алтын барсым һәм мин шуның белән бик сөенәм. Үземнең татарлыгым белән татарның яраткан саны 7 санына барып җитүем белән. Кемнәргә рәхмәт сүзләре ирештерәсең? Моның өчен мин рәхмәт сүзләрен ирештерәсем килә. Әлбәттә инде безнең Барс медиа компаниясына инде һәм инде үземне карап һәм тәрбияләп, шушындый тавышны тәрбияләп үстергән әти-әниемә бик зур рәхмәтлемен. Үземнең гаиләмә бик зур рәхмәтне шушы тавышны хәзердә саклап килүләренә. Гаиләмә бик зур рәхмәтлемен. Сиңа biz hörmətli tamaşaçılar белән бер рәттән синең үзеңә зур рәхмәт ирештерәсебез килә. Менә шундый көчле, сыйфатлы, яхшы тавышың өчен һәм инде шушы яхшы тавышыңның матур җырларда чагылганы өчен 7-нчесе генә түгел, дөресрәге, 7-нчесе генә түгел, 17-нчесе, 27-нчесе, 37-нчесе дә булсын. Һәм инде 47-нче алтын барысы да алырга ясыйсы. Бик зур рәхмәт, Илдар Рәхмәтов. Хөрмәтле достар, алкышлар. Без алга таба дәвам итәбез, чираттагы җырларны көтәбез. Давай, сине көтәләр. Беренче җырканчыкларын алып, Алина Даутова безнең сәхнә артына керде, җырлап чыкты. Алтын барсын алды, Алина килмәде. Хис тойгылар, кичерешләр ничек? Ой, вообще куркыныч шундый булды. Иң беренче чиратта менә үземне җыерга тырыштым, чыктым. Растерянность дип басып торам, миңа бирделәр, бик шатландым, бик шат булдым. Әле белгәч тә мин булганымны, үзе номинант булганымны бик шатландым. Аннан соң чыккач, җыелып, кешеләрнең шундый теге булай елмайып утыруларын күргәч, бигрәк тә булыша бит инде. Шулай итеп җырлап чыктым инде. Менә алтын барсы кулыңда. Әлеге алтын барсын нишәтәсең? Алла, әлеге алтын барсыны мин сервантка куермын дип уйлыйм инде. Иң кадерле урынга. Иң кадерле урынга. Бу синең беренче алтын барсын һәм соңгысы булмасын. Алга таба да матур җырлар иҗат итеп, матур җырларны башкарып, чираттагы сыннарны да үзеңне китергән насыйп булсын. Уңышлар, саубуллашып, тамашачыга. Тамашачыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безне караганнар өчен, безгә тавыш биргәннәр өчен рәхмәт сезгә. Менә дуслар, менә сәхнә артында без татар халкының иң моңлы, иң мөлаем, иң матур җырларының берсе Хания апа Фәрхи белән яшәде. Хания апа, хәерле кичләр. Ничек кәефләрегез? Әйбәт, әлхәмдулиллаһи шөкер, инде бәйрәм бит бәйрәм. Дуслар белән, коллегалар белән очраштык, аралашабыз, серләшәбез. Һәм инде дулкынланып сәхнәгә чыгарга әзерләнеп торабыз. Хания апа, сез быел нинди җыр белән? Син дөньяда яши дисәләр. Бик тә матур җыр. Әлеге җырның авторларын да игълан итик инде. Әлеге җырыбызның авторы сүзләрен минем күрше авыл кызы Тәтешледә, Тәтешле районы кызы Ләйсән Кәшфи. Көен язды ансамблебездә музыкант Илнур Саттаров. Без өчебездә Башкортстанда туып үскән кешеләр булып чыгабыз. Димәк, әлеге җырда Башкортстанда туган җыр булып чыга инде. Әйе, шулай. Тумышы белән паспортында шулай дип язып куябыз инде. Хания апа, сез инде ничәнче ел? Мин 14нче ел инде. Мин аны һаман инде мактану булмасын, горурлану булсын дип әйтәм. Хатын-кызлар арасыннан минем шулай ук бердән бер әле 14 ел рәттән барс алучы. Шуңа күрә минем өчен бу бик мөһим чара, чөнки өйемдә минем матур гына кичкенә генә музеем бар. Анда шушы барыслар тезелешеп торалар. Минем балаларым инде хәзер 2 оныкның дәванисе мин. Алар менә безнең дәваниебез шушылай булган икән, үз заманында үз чарасында дип караячаклар дип горурланачаклар. Әйе, Алла бирсә җитди карыйм бу чарага. Бик яхшы. Әйне менә сәхнәгә омтылучы яшь егетләр һәм кызларга нинди әйтер сүзләрегез бар, Хания апа? Тавыш табигатьтән бирелгән зур байлык, аны сакларга кирәк. Әмма тавышка кушылып, җырчының башында акылы булырга тиеш, фикере. Чөнки залда утыручы тамашачыны үзеңнең иҗатың, алып барган фикерең белән син әз генә алданрак барып, аларга әйтер сүзең булырга тиеш һәр вакытта. Бик җитди карарга кирәк үзеңнең иҗатыңа, җиңел генә түгел. Һәм дә инде менә бер зур ялгышлык бар, ул бигрәк тә эстрада җырчыларында. Мин матур җырлыйм да дип үзен бик артык сәхнәдән дә бик кирәк куеп тиз югалалар. Үзеңнең кайда, нинди җирдә, кем алдыңда басып торганың бер кашында онытырга ярамый. Уңышлар яшьләргә, уңышлар. Һәм инде әлбәттә үзеңне өйрәтүче, үзеңне шушы зур сәхнәгә чыгаручы остазларга шулай ихтирамларга тиештер, шулай бит? Бу беренче чиратта әлбәттә шулай. Игътибарлы, ихтирамлы булырга кирәк.
Чөнки менә мин үземнең укытучыларымны Фәрида Пакудашева, Альфия Абзалова һәм Хәмдүн апа менә бүген сәхнәдә булачак. Хәмдүн апа Тимергалиева. Алар турыдан-туры балачактан минем укытучыларым булып бардылар. Ә инде калганан теге ныклап торып белем алу Мәскәүдә булды, Казанда булды минем. Аларга мин бүгенгесе көнне дә әле фәрештәләргә караган шикелле карыйм. Шулай. Һәм нәкъ менә әлеге мөнәсәбәт безнең яшьләребездә булсын. Бик зур рәхмәт Хәния апа сезгә. Яңадан-яңа иҗат җимешләре тудырырга насыйп булсын һәм инде безне берсеннән-берсе матурчыларыбыз белән тамашачыларыбызны һәрвакыт сөендереп торабыз. Амин, рәхмәт. Иҗади уңышларыгызга да бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән. Сау булыгыз. Unutamadım seni, unuta almadım. Hislerimden kaçıp gitsem de gelmedim şu kabat yanlarına. Üzülüp seni kötsem de yanlarımdan yılmayıp ıssan idi. Kullarıma şeşekler sussan idi. Benim yakkan uşaklardan jalalık alsan idi. Күңелемдә җыр булып калсаң иде. Яннарымнан йылмаеп узсаң иде. Кулларыма чәчәкләр сузсаң иде. Минем яккан учаклардан җылылык алсаң иде. Күңелемдә җыр булып калсаң иде. Нәхрмән Усар минем янышымда Ландыш Нигъмәтҗанова чираттагы алтын барысының менә үзенең куенына кочаклап сабый баласы шикелле. Ландыш, нинди образ бу? Бу Мерлин Монро дисәк тә була син әлеге минутларда. Бәлки Мерлин Монродыр, үзем дә белмим, әбри. Бу монда күз ясларында матур стразалар, әйбит. Монда зур стразалар. Әлеге образны кем тудырды? Әлеге образны тудырды Рустам Исхаков дигән модельер безнең. Казанда яшәп иҗат итүче дип әйтим инде. Менә бик зур рәхмәт, миңа бу образ бик ошады. Чөнки мондый образда әле минем чыкканым юк. Үзе озын. Бик тә күркәм. Үзе ачык. Берәҗә серле генә, әйбит. Ничәнче барсың? 5-нче. Һәм тагында күбрәк барыс алырга өмет бармы? Ала бирсәң. Җырлар иҗат итәргә. Сәхнәдән китәргә җыймыйсың? Юк. Менә сер итеп кенә теге ништер электрик алырга дип, теге санап карарга дип бирдем әлеге санауны, Аллага шөкер. Ландыш китми, димәк әле безне берсеннән-берсе матур иҗат җимешләре белән сөендерәчәк. Менә концерт, әйбит, гала концерт, бар солянкалар, бар синең гадәти тормышың. Менә әлеге гадәти тормыш белән шушы концерт дөньясы, сәхнә дөньясы ничек әйләнеп бара, берсенә үрелеп бара. Эше дә бара инде әкренләп, эштән дә китеп булмый, бер киреп киткәч җырлыйбыз, иҗат итәбез. Һәм тормышта гөрли, Аллага шөкер. Алай барысына да өлгерәсеңме? Барысына да өлгерәм, Аллага шөкер. Һәм инде әлеге өлгерүең синең югары дәрәҗәдә барсын. Тормышта да алып барырга насыйп булсын, концертларда да яхшы чыгыш ясарга булсын, һәм инде алтын барыстан да алырга насыйп булсын. Тамашачыга әйтер фикерең. Бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә тамашачыга, чөнки без бит инде монда катнашуыбыз тамашачыга рәхмәтле булырга тиеш. Аларның тавышларын, алар безгә тавышлар биргән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәм безне яратып тыңлагач, безнең һаман җырлыйсы гына килеп тора. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзеңә, бик зур рәхмәт сезгә тамашачылар. Ландышны әлегә узатабыз тиешле урынына. Пока-пока. Хөрмәтле дуслар, мин басып торган урында инде тынлык. Бер артист та йөгерми, бер кеше дә күренми. Чөнки бөтен артистлар әлеге мизгелләрдә сәхнәгә ашкына, гимн җырларга. Татар җыры 2013 фестивалендә әкренләп үзенең ахырына якынлаша. Шуңа күрә мин дә сезнең белән әлеге мизгелләрдә саубулашым, чөнки минем үземнең дә шәхсән әлеге гимнны карыйсым һәм тыңлыйсым килә, хөрмәтле дуслар. Ә инде Татар җыры 2013-14 халыкара фестивален карый алмаган тамашачыларыбыз бер дә борчылмасыннар, чөнки 31 декабрь көнне TMTV каналы сезгә әлеге тамашаны тулысынча кабатлап күрсәтәчәк. Сау булыгыз, киләсе очрашларга кадәр шоу без шуның белән тәмам.